Лилия Закирова. Көңіл ярасы. Нияз. Кафеда булган хәлләрне сөйләү өйдәге тынычлыкны бозды. Әнисе шунда ук елап җибәрде. Мин моның шулай булачагын белдем. 2 айлык чагыңнан алып тәрбияләгәнгә шулмы рәхмәтең? Сине үз улымдай күрдем, диде ул үпкәсен белдереп. Әтисе исә сүзсез генә балконга тәмәке киретергә чыгып китте. Тартуын ташлауына берничә ел үтүгә карамастан, борчылган вакытларында ул һәр чак шулай эшли. Әнием, мин бит сиңа бер начар сүз дә әйтмәдем. Ни генә булуга карамастан, сине барыбер элеккечә яратырмын. Мин бары тик дөресен белергә телим. Алайса тыңла, дип сүзен башлады әнисе. Мин моны күптән сөйләгән булыр идем. Синең күңелеңне яраларга гына теләмәдем. Чөнки синең әниең үтерүче. Син безгә алай ук чит кеше түгел, улым. Мин синең әтиеңнең бер туган апасы. Әниең, ни өчендер әниең әтиеңне бик яратып бетермәде. Әллә нигә бер салып кайтканда да тавыш чыгара торган иде. Шундый көннәрнең берсендә ул әтиеңне шишә белән башына сугып үтерде. Миңа буларны сөйләүе бик авыр, улым. Дөрес, аракы эчү яхшы гадәт түгел. Тик эчкән өчен кешене үтермиләр. Син ул вакытта бишектәге сабый гына идең әле. Шуңа берни дә хәтерләмисең. Әниеңне төрмәгә утырткач, без сине тәрбияләргә үз гаиләбезгә алдык. Башкача бу турыда искә төшермәскә тырыштык. Үз әниеңнең үтерүче булуын белүеңне теләмәдек. Абый, аны нишләп үзегезгә алмадыгыз? Ул вакытта без кичкенә генә фатирда яши идек. Апаң да кичкенә иде әле. Акча юк вакыт. 3 баланы тәрбияләрлек мөмкинлек юк иде, улым. Шулай килеп чыкты инде. Әниегез төрмәдән чыкканнан соң да сезнең барлыгыгыз турында исенә төшермәде. Инде менә үсеп биткәч, кирәгегез чыккандыр шул хәзер. Ярый, әни, борчылма, дип әнисен кочагына алды Нияз. Мин барысын да аңладым. Мин сине бер кайчан да ташламам. Мин сине бик нык яратам, әнием. Әни. Әнисе белән сөйләшкәннән соң, башкача бу турыда уйламаска үзенә сүз бирсә дә, күңел тынычлыгын җуйды Нияз. Кайчан гына әле ул бер борчусыз, тыныч кына яши, укый иде. Баксаң, аның тормышы бөтенләй башкача бурылыш алырга да мөмкин булган икән. Аның кебек үк бәхеткә лаек абыйсына әнә нинди авыр тормыш юлы үтәргә туры килгән. Ни өчен нәкъ алар белән булган бу хәл? Ни өчен әниләре әтиләренең язмышына кул салган? Бу сораулар һич кенә дә тынгы бирмәде Ниязның күңеленә. Абыйсына карата артык кискен булуына үкенде ул. Син миңа беркем түгел, дип иң якын кешесен үпкәләтте бит. Ильяс исә бер генә тамчы да үпкәләмәде энекәшенә. Бу очрашуның җиңел булмаячагын ул алдан ук чамалады. Шуңа берничә көн узгач, Ниязны яңадан эзләп тапты да, берни булмагандай хәлләрен сорашты. Абый, диде Нияз Ильясның җилкәсеннән кагып. Мин әни белән очрашырга риза. Тик миңа уңайлырак вакыт сайларга кирәк. Әти-әнинең бу хакта белүен, кайгыруларын теләмим. Рәхмәт, энекәш. Мин көтәм, дип Ниязның учына визиткасын салды абыйсы һәм елмаеп китеп барды.